Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар, Яңа гасыр каналында Акым сәгате тапшыруның чираттагы чыгарылышы. Бүген студиябызның кунагы, филология фәннәре кандидаты, Казан Федераль университетының татар теле кафедрасы доценты, танылган прозаик язучы, шагыйрь Саҗидә Сөләйманова исемендәге әдәби премия лауреаты Халисә Ширмән. Халисә ханым, исәнмесез? Исәнмесез, Данил. Халисә, сезне инде безнең каналның тамашачылары барысы да беләдер дип уйлыйм. Чөнки сезнең узак еллар бик күп санлы фильмнарыгыз безнең каналда тамашачыларны сөендереп килделәр. Аның кала сезнең шигырьләрегез, җырларыгыз безнең тамашачыларга якын, таныш, социаль челтәрләр аша. Менә шушындый зур иҗатның, бай иҗатның башлангычына әгәр күз салсак, ялгышмасам сезгә иҗатка этәргечне тел галиме Вахит Абихаков биргән булса кирәк. Ул инде Казан дәүләт университетының профессоры иде, әйе, бүген инде мәрхүм. Менә аның нинди сүзләре, нинди киңәшләре, бәлки ниндидер тарихлары сезне менә шушы җитди иҗатка илһамландырды. Әйе, зур иҗатка юнәлеш биргән укытучым, минем фәнни җитәкчем Вахит Абихаков, ул үзенең башыннан кичергәннәрне бер вакытны миңа сөйләгән иде. Ул сугыш белән бәйле иде инде. Һәм менә шул сугышта күргәннәрен бик ачынып, күзләренә яшьләр чыгарып хәтта ул миңа сөйләде дә, һәм аның менә шул иң нечкә хисләре минем күңелемә тиде. Аның хисләре миңа йокты, күчте. Һәм мин аңа багышлап, аның күргәннәрен хикәя итеп яздым. Ике хикәя чыкты, ул Кым дәрьясы һәм Мизгел дигән хикәяләре минем Вахит абыйның күргәннәренә багышланган. Вахит абый ул бик нечкә күңелле кеше иде. Һәм аның ачуланганын да без туеп сизеп бетерми идек кайчакта. Шулай да әле мин Вахит абыйның ачуланганын хәтерлим. Ул бер имтиханга килгәндә мин аңа зарланган идем. Вахит абый, менә төн утырдым, нишләптер исемдә дә калмады дип шулай зарланган идем. Һәм Вахит абыйның шунда ачуланганын күрдем. Ул менә шулай кулларын, бармакларын җыйды да өстәлгә менә шулай сугып, башка андый сүзеңне әйтмә миңа диде. Миңа ул гомерлек менә шундый бер сабак булды. Һәм мин хәтта үземнең студентларга да әйтәм, укытучы янына барасыз икән, бер кайчанда мин укымадым, мин белмим дигән, әзер түгел дигән сүзләрне әйтмәгез дип әйтәм. Чөнки ул шунда ук сезнең дәрәҗәне укытучы алдында төшерә. Без ни өчен әйтәбез? Теге ниндидер инде теләктәшлек күрсәтер дип уйлап әйтәбез бит инде андый сүзләрне. Хәлгә кермәсләр микән? Хәлгә кермәсләр микән дип. Юк, алай түгел, әйе. Менә шундый сабак булды. Аңа кадәр әлбәттә инде мин 10-нчы сыйныфта, 11 дип ялгыш әйтәм, 10-нчы сыйныфта укыганда мин инде бер роман яза башлаган идем. Ул минем үземнең тормышымнан иде. Ул роман хәзер дә бар әле ул. Роман дип мин аны шундый зур хәрефләр белән язып та куйдым тышына. Ул инде әлбәттә язылып бетмәде, ләкин менә үземнең балачак, яшьлек турында, үземнең исемнән түгел инде әлбәттә, анда уйланылган персонажлар исеменнән менә шундый роман яза башлаган идем. Аңа кадәр инде мине авылда бәет чыгаручы, токмаклар язучы. Ул токмаклар әле истәме юкмы? Юк, ул токмаклар истә түгел. Анда ниндидер кәҗә турында, әтәч турында, авыл кешеләре турында. Авыл кешесе, авыл баласы нәрсә турында язсын инде, менә нәрсә күрә? Ул 4, 5, 6, 7 яшьлек чаклар булгандыр инде минем. Менә шулар турында токмаклар чыгара идем, бар иде. Менә проза дигәннән ул бит инде сезнең бүгенге көндә шындап торып, җигелеп иҗат итә торган жанрыгыз дияргә кирәк. Менә әлеге уңайдан бер цитат укып үтәсем килә, ул әдәбият тәнкыйтьчесе Мансур Вәлиевнеке. Хәзерге яшь прозаиклар байтак әсәрләрен телевидениедә караган кинолар тәэсирендә шул сюжетларны кертеп яза. Халисә Ширмән бу яшьлек авыруыннан тиз арынды дип әйткән булган. Бу 2010 ел, димәк, моннан инде бер 14 еллар элек. Менә ул авыру нинди авыру булды һәм шуннан да ул телевидение һәм аларның персонажлары ни дәрәҗәдә сезгә тәэсир итте? Ул беләсезме, читтән караганда шулай күренгәндер мөгаен. Чөнки минем бу
Мансур абыйның язган әлеге тәнкыйть язуы, ул беренче китабым «Язмышлардан узмышлар юк» дигән әсәр турында иде. Ул әсәрне мин һич кенә дә повесть язам дип язмадым. Ул вакытларда мин кабул итү комиссиясында эшли идем. Җәй көне иде бу, бик авыр инде анда. Иртәдән кичкә кадәр һәм кешеләрнең теге кайгылары, зорлары, бөтенесе дә күңел мөрәҗәгатьләр, сораулары киреп утыра да күңел түренә. Һәм шул авырлыкны күтәрергә көч җитми кайчакта. Ул бик авыр әйбер, чынлап та шулай ул. Һәм мин менә шуңардан котылу өчен, бушану өчен, мин энергияны чыгарга, нишләптер яза башладым. Әле һаман да хәтерлим, менә ирем белән авылга кайтып барганда мин иремә әйттем, мин булай гына түзә алмыйм бу хәлләргә. Мин язам әле моны дип, язам дип шулай. Кабул итү имтиханнары турында түгел, үзем күргәннәрне. Һәм нәрсә турында язарга соң дигән сорау туды да инде. Шул вакытларда Казан шәһәрендә Җиңү проспектында бер исерек йөртүчесе булган машина автобус трамвай тукталышында торган кешеләргә килеп бәрелә. Анда берничә кеше үлә, һәлак була юлларда. Һәм бала да шул исәптән инде яралана. Менә шулны перехваттан күрсәттеләр. Менә ул үлеп яткан кешеләрне каннары бөтен нәрсәсе белән күрсәттеләр. Минем йөрәгемә шул кадәр ул теге тиде. Һәм мин менә шуның тәэсирендә шуны нигез итеп алып, аннан соң шул повестьны яздым. Һәм анда бер кыз хәтерен югалта. Чынлап та шулай булган әйбер ул. Соңыннан әле хәтта фильмны төшергәндә Нурания апа да миңа әйтте. Менә мин ишеттем ди, хәзер хәтерләмим инде төгәл генә. Мин ишеттем, менә хәтерен югалткан бер әле кызда түгел, егет турында миңа сөйләделәр. Тормышта була икән бит шундый әйбер диде. Сериаллар турында теге һич кенә дә аның тәэсирендә язган дип әйтә алмыйм. Ә менә читтән караганда Мансур абыйга шулай күренгәндер. Һәм мин Мансур абыйга бик рәхмәтлемен, чөнки ул бу повестьны күреп алып бастырырга кирәк дип басылган иде инде, дөрес генә әйткәндә. Ул миңа киңәшләрен дә бирде. Мансур абый Вәлиев бик зур тәнкыйтьче һәм бик рәхмәтле мин аңа. Сез әйттегез, менә үзем турында роман яза башлаган идем дип әйеме. Менә үзем дигәндә сезнең әсәрләрегездә үзегез, ягъни герой буларак, прототип дип әйтик дәйме, алар еш очрыймы һәм әгәр дә бар икән, укучы менә бу Халисә Ширмән үзе турында язган, бу бит үзе дип аларны тотып сизеп аламы? Берничә тапкыр миңа шулай ук әйттеләр, менә бу синең персонажың, ул инде, менә мәсәлән, Мансур Ибраһимович дигән персонаж, ул Асыл яр дигән повестьта, ул мөгаен Мөхәммәд абый Мәхтиевтер дип. Димәк, син инде ул шул кыздыр дип, анда Гөлкәйдер дип. Юк, алай түгел һич кенә дә. Язганда миңа тасвирларга кирәк иде доцент образын, вуз укытучысын. Минем иң беренче уйлаган кешем әлбәттә инде ул Мөхәммәд абый Мәхтиев. Чөнки ул безне укытты, безнең төркемнең кураторы булды ул. Аннан соң Җәмил абый Зәйнуллин катылыгы буенча икенче этапта килеп керде ул минем. Мин менә шуларны күреп, чынлап та аларга хас булган теге элементларны, мәсәлән, Мөхәммәд Мәхтиевнең чәчен тарап шулай инде тәрәзә кырыена килеп басуларын, шул элементларны кертеп җибәрергә булдым. Җәмил абыйның бастырып куеп теге ашулануларын, ул бит инде безгә тәрбия бирә иде. Таләпчән иде. Менә шул элементларны мин повестька кертергә теләдем. Һәм анда бер кыз гашык була укытучысына, вуз укытучысына гашык була, ул студент кыз, һәм вуз укытучысы минем өйләнгән, 2 балалы. Мондый мәхәббәт була аламы? Киләчәге бармы мондый мәхәббәтнең? Менә шул турыда. Ләкин мин анда үзем һич кенә дә юк. Һәм мөмкин кадәр мин үземне шигырьләрдә дә яшерергә тырышам. Чөнки мин бик уялчан идем. Ничек инде мин үземне кешегә кычкыру сөйләп йөрим. Бөтен хисләремне таратып дигән. Минем студентларым да әйтәләр, менә Әлүке әдәби иҗат берләшмәсенә йөргән студентлардан ишеткәнем бар. Халисә апа, бик авыр бит, үзеңнең күңелеңдәгесен, теге үзеңнең хисләреңне кешегә чыгару, тарату. Чынлап та ул бик авыр әйбер, һәм аңа мораль яктан, теге күңел, хис ягыннан әзер булырга кирәк. Менә без әдәби әсәр геройлары, персонажлар турында сөйләдек, әйеме? Менә аларны сез
тудырганда дип әйтик инде әсәрләрегездә. Алар бит төрлесе төрле характерда, төрлесе төрле социаль катламнан дип әйтергә кирәк. Язучы буларак, сез аларның барысында алар булып яшисезме, үзегезнең күңелегез аша үткәрәсезме, әллә инде барысында алай итеп үз күңелең аша үткәрү мөмкин түгелме? Менә бу бик авыр сорау һәм кирәкле сорау. Чынлап та язучы артист булырга тиеш. Мин моңа 100% ышанам. Мәсәлән, сәхнәдә уйнаган артистлар, алар бит рольгә керәләр. Әгәр рольгә кермәсә, әгәр үзе калкып чыкса, ул инде ышандырырлык булмый. Һәм монда да нәкъ шулай ук. Язучы язган вакытта менә шул төрле рольләргә керергә тиеш. Һәм хәтта ул артисттан да bilmem инде көчлерәк булырга тиештер. Чөнки артист ярый үзенең роленә, актер бер рольгә керә. Язучы үзенең әсәрендә 15 персонаж булса, 15-сен үзенең күңеле аша үткәреп чыгарга тиеш. Һәм әле ул нәрсәдә чагыла? Характерларда, теге тасвирлауларда гына түгел, әсәрнең телендә чагылырга тиеш. Телендә. Һәм әлбәттә инде университет укытучысы, ул укытучысының теле студент теле белән бер үк дәрәҗәдә булырга тиеш түгел. Менә шундый моментлар бар. Әлбәттә, рольгә керәм һәм ул рольдән кайчакта чыгуы да бик авыр. Кайчакта уйлыйм да әле, мин менә бу очракта менә булай булам, чыгып җитә алырмын микән мин монда? Әллә уйныйммы мин һаман дип, үзем булып. Бүгенге көндә белүемчә сез Әллүкинең үзегез җитәклисез. Әллүки түгәрәгән иҗади берләшмәсен. Бәлки бу чагыштыру бәлки урынлы да түгелдер. Менә әдәбиятка, сәнгатькә килүче яшь буын, алар нинди? Алар безнең буын белән чагыштырганда прогресс бармы, алга китешме, әллә бер урында таптанабызмы, әллә инде башка фикерләр киләме? Ничек менә бу күзәтү? Әллүки ул инде менә 80 еллык тәҗрибәсе булган зур оешма. 44-нче елда татар бүлеге белән бергә оешкан берләшмә дип саныйбыз без аны. Ул шулай бәйрәм итеп килгән дә еллар дәвамында 44-нче елдан башлап искә алынып килгән ул. Һәм әлбәттә инде тарихи этаплары булган, күтәрелеп киткән чорлары, теге дулкын тынган вакытлар, дулкын күтәрелгән вакытлар. Менә без 80 еллыкка багышлап Әллүкинең истәлекләр китабын әзерлибез. Шунда язучылардан истәлекләр туплыйбыз. Менә кайберләрен укып карыйм да, 20-шәр, 30-шар кеше йөри идек һәм без менә дәррәү әйтеп тә тормыйча килә идек, эшли идек, бер-беребезнең шигырьләрен, әсәрләрен тикшерә идек дип язалар. Бу алтын чоры булган инде Әллүкинең, әлбәттә. Хәзердә шулай, ләкин сон ягыннан кими йөрүчеләр, әлбәттә. Һәм хәзер дөнья үзгәрде бит. Хәзер укучыларны теге бергә җыелып кына, ниндидер шигырь тикшерү белән генә кызыксындырып булмый. Аларга күбрәк әйбер тәкъдим итәргә кирәк. Без менә үземнең тәҗрибә булгангадыр инде бәлки Әллүки белән гади генә, хәтта менә iPhone телефонына гына да фильмнар төшерәбез. Аның өчен сценарийлар язу, яисә ниндидер роликлар ясау, менә шуның белән дә шөгыльләнәбез. Һәм әлбәттә инде безгә бик каты ярдәм итә менә хәзерге татар яшьләре әдәбиятын үстерү буенча эшләнгән эшләр. Хәзерге яшьләр, алар башка төрле фикерлиләр. Аларны гаепләп булмый. Сез 60-70 елларда кебек уйламыйсыз дип алайтып фикерләп булмый, әлбәттә. Алайтып гаепләп булмый. Һәм башка төрле яшьләр килә, димәк, алар белән башка төрле эшләргә кирәк. Менә шул. Шигърият турында менә сез әйтеп киттегез. Мин бик уялып кына үземнең шигырьләремне менә шулай дөньяга чыгардым дип. Дөрес булса, беренче менә җыелып килгән шигырьләрегезне сез иң беренче чиратта университетта галим Альберт абый Яхинга күрсәткән булгансыз. Аларны инде карап чыгарга дип әйтәгәйме? Без инде беләбез, Альберт абый Яхинның нинди стандарт булмаган әдәби методикаларны гамәлгә керткәнен һәм
аның белән менә кара-каршы сөйләшү дә ул бик дулкынландыра торган иде, чөнки нәрсә дип җавап бирермен микән Альберт абыйга дип уйлый торган иде студентлар иң беренче чиратта. Менә шуларны да исәпкә алып, ни өчен менә нәкъ менә Альберт абыйга тәкъдим итәргә булдыгыз бу шигырьләрегезне карап чыгарга һәм аннан нинди җавап ишетелде? Альберт абый нәкъ шундый булганга күрә мен тәкъдим иттем дә инде. Нәрсә дип әйтер икән дип бик куркып, әлбәттә, бик куркып. Мен ул шигырьләр тупланмасын үзем генә бастырып чыгарган. Инде мин ул вакытта аспирантурада идем. Һәм иремнән аны төпләргә дә өйрәндем әле. Ул теге ирем юрист бит инде ул эшләрне туплыйлар алар. Бик кызыклы папкаларга, аларның бик кызыклы. Менә шулай итеп туплап, мин Альберт абыйга бирдем дә, һәм Альберт абый шактый озак йөртте әле ул аны. Эш күп булгандыр инде, мин сорарга да кыенсынып, күренеп чыга идем аларның кафедрасында, мине күрә иде, ләкин бер сүз әйтмидер, мин борылып чыгып китәм инде. Шуннан соң Альберт абыйгадан сорадым инде. Ярар, укырмын диде дә, иртәгә укып килде инде. Һәм ул әйтте, менә шигырьләрен ачып карадым. Башында мәхәббәт турында, ахырында мәхәббәт турында, уртасында мәхәббәт турында, тагын нәрсә яза икән бу кыз дип актарып чыктым. Мәхәббәт. Анда 300-дән артык микән инде шигырьләр инде. Бары тик мәхәббәт турында язганмын икән. Ләкин Альберт абый аның бит инде яхшы дигән фикре бар иде. Шунда 3 нокталар куеп киткән урыннары шактый иде. Ул китап минем һаманда иде саклана. 3 нокталар куйган урыннарын. Башта мин аны аңламадым, әлбәттә, нәрсә икән бу. Нәрсә итәлгән? 3 нокта түгел, 3 өндәү билгесе, гафу итегез. 3 өндәү билгесе куеп киткән урыннар бар иде шулай. 1 өндәү, анда 2 өндәү. Һәм мин инде, димәк, башта уйладым, бу шигырьләр белмим инде нәрсә икән бу дип аңламадым. Аннан соң еллар үткәч кенә яңадан бер тапкыр әйләнеп кайткач, бу бит инде аның яхшы дигән сүзе булган дип шулай аңладым. Шундый фикер икән. Шуңа күрә Альберт абыйга да менә сүзләрем дога булып барсын. Бик үзенчәлекле укытучы иде. Без аның белән экспедицияга, фольклор экспедициясенә бардык. Һәм ул юл буена безгә хикмәтле сораулар биреп, безнең башыбызны катырды. Ләкин уйларга өйрәтте. Башкача фикер йөртергә өйрәтте, стандарт булмаган, башка күзлектән карарга өйрәтте. Шуннан да әдәбиятка һәм әсәрләргә дип әйтик инде. Шунлыкта менә Альберт абый әйткән әйберләр, алар татар фольклорында, табышмакларда, хикмәтле сүзләрдә барысы да ярылып ята. Ул халыктан килгән. Менә шушындай белемне туплап безгә бирде. Шуны башка төрле карарга өйрәтте ул безне. Кайдан да булса үзе уйлап чыгарган әйбер түгел, аның нигезләмәсе бар. Бар, әлбәттә бар. Халык байлыгы ул безнең. Безнең халык шулай бик үзенчәлекле итеп уйлаган. Тапкыр сүзләр һәм бит инде ул төрле авырлык кичергән халык, төрле чорларда дип әйтгәндә, ул бит инде яшертен әйтергә дә фикерен шулай да үткәргән. Турдан туры түгел. Менә сез үзегез дә беләсездер, теге халык арасында тапкыр сүзгә җыр телле шундай усталар булалар. Һәрбер авылда, бер коллективта алар булалар. Шуларның сүзен тыңлыйсың да, исләр китә. Менә әле әни янына кайткач та күз бәйләнде инде ди. Нинди күз бәйләнде? Караңгы төшүне күз бәйләнде дип әйтәләр. Күз. Шундай бик күп инде андый. Күп. Үзегезнең шигъри тәлгәшләрегезне кыенсынып кына чыгардым дисез, һәм социаль шелтәрләрдә үзегезнең иҗатыгызны укучыларга җиткергәндә, беренче чиратта, беренче чорларында сез дөрес булса, ират исеме астында ират тәхәллүсе белән чыккан алар. Бу шулай ук моны тыйнаклык билгесе дип аттаргамы, һәм ни өчен ират тәхәллүсе? Ул ират тәхәллүсе дә түгел инде ул, ләкин мине ират дип кабул иттеләр анда. Ул берәү дигән тәхәллүс иде. Берәү. Рот юк инде монда. Юк, монда рот юк. Әйтәм инде, хәзер күп еллар үтте инде аңа. Ул үзеннән үзе шулай булды. Үзеннән үзе мин анда ират булып язам дип уйлап язмадым. Шулай мине кабул иттеләр дә нишләптер. Бу ират инде, бу ират языша дип. Ягъни укучылар шундый фикергә килеп, этәргеч ясадылар име? Һәм хәзер дә менә китап радиосыннан минем шигырьләр яңгыраганда, анда бит инде исемне соңыннан гына әйтәләр. Һәм шигырьне тыңлаганда, менә минем кайбер хезмәттәшләрем әйтә, менә бу шигырьне ират язган дип уйладым башта дип уйлыйлар, дип әйтәләр. Нишләп алайдыр, белмим, нишләп алайдыр. Менә тел дигәндә,
Бүгенге көндә менә әдәби тел күпмедер дәрәҗәдә ярлыланып бара, әдәби тел ул сөйләм теленә авышып бара дигән менә шундый фикерләрне дә ишетергә туры килә. Менә сез тел галиме буларак та, язучы буларак та ничек уйлыйсыз бу юнәлештә? Чыннан да мондый тенденция бармы? Әгәр дә булса, ул ни дәрәҗәдә безнең тел өчен, әдәби тел өчен куркыныч? Борчылырга сәбәп бармы? Менә бу безнең гомуми җәмгыяви тенденцияләр дип әйтим микән инде, аркасында шулай бара ахырсы. Чөнки безгә элек-электән көнчыгыш әдәбияты тәэсир иткән. Һәм поэзия, шигърият теле ул инде фарсы теле белән бәйләнгән. Бик матур итеп көнчыгышта бизәкләп сөйләшү бар. Тәмле итеп, бизәкле. Менә мин әле Төркиягә баргач, анда телевизорда гади генә хәбәрләр йөри торган теге титрларны укыганым бар. Һәм шунда егет кеше кыз кешегә сәлам җибәрә, шундый матур итеп бизәкләп, әллә нинди без белмәгән сүзләр белән, күңел кошым, сандугачым, былбылым дип шундый хәбәр җибәрә. Хәзер безнең телевидениедә шундый титр китсә, аңарда елмайып караячаклар инде, шулай бит, алай сөйләшү бездә кабул ителмәгән. Чөнки безгә Европа тәэсире килеп керде. Һәм соңгы елларда язучы нинди ул? Укучысы нинди булса, язучы шундый. Нинди әсәрләр укыйбыз? Күбрәк көнчыгыш әдәбиятын түгел, көнбатыш әдәбиятын укыйбыз без. Көнбатыш әдәбияты дөньяви биеклеккә күтәрелә дә, безгә дә килеп җитә, тәрҗемә ителә, һәм без шул әдәбиятны укыйбыз. Анда андый бизәкләү юк. Һәм шул тәэсир итә безгә. Менә шулай язырга кирәк. Менә бу эталон дигән әйбер киреп утырды. Бу яшь үсмерләргә дә шулай, укучыларга да шулай, безнең буын кешеләренә дә хәтта шулай. Һәм шуңа күрә телебез чынлап та ярлыланды. Һәм беренче урынга бизәк түгел, мәгънә куела башлады. Ягъни сөйләп бирүгә корылган әйбер. Хикәя үзе былай да инде сөйләп бирү дигәнне аңлата, бәян да нәкъ шулай сөйләп бирү дигәнне аңлата. Һәм элегрәк исә алар бүленгәннәр, сөйләп бирүгә корылган хикәятләр, дастаннар, алар бер төрле. Нәкъ менә элитар тел, әдәби тел, бизәкле тел, ул икенче әйбер булган. Менә Кыйса Юсуфтан карыйбыз. Ул бит шул хәтлек матур, шундый матур тел белән язылган, менә искиткеч, урта гасырларда язылган әдәби әсәрләр. Анда бизәк үстенлек итә. Хәзер алай түгел. Бу укучы таләбедер инде, әлбәттә. Язучы укучыга яраклаша. Менә журналистикада да шулай бит. Үз аудиторияңны белергә кирәк. Аудитория таләбеннән чыгып эшлибез без. Күрәсең, менә шул җайлашудыр инде. Җайлашу, Һәм менә монда инде мин тагын бер бик авыр мәсьәләне әйтәсем килә, бу элитар тел турында. Әдәби тел ул һәр вакытта да гасырлар дәвамында элитар булган. Нәрсә ул элита дигән сүз? Элита югары катлам, белемле катлам, бай катлам, һәм аларның үзенчәлекле теле булган. Һәм шул телдә, сарай телендә иҗат ителгән бит әсәрләр. Һәм менә нинди бер парадокс килеп туа. Кыйса Юсуф элитар телдә язылган, ләкин аны халык аңлаган, халык яраткан, халык кабул иткән. Димәк, татар халкы менә шул элитар телне аңларлык дәрәҗәдә белемле булган. Менә бу минем өчен чынлап та парадокс. Халыкның үзенең дә фольклор әсәрләре дә бар, аңлаешлы формасы да. Ләкин ул менә шул бизәкле телне дә кабул итә алган. Һәм мин горурланам шуның белән. Мин инде тапшыру башында әйтеп киткән идем, менә сезнең безнең каналда чыккан фильмнарыгызның күп санлы булуы турында. Миңа калса, шулай күп санлы әсәрләре, фильмнары чыккан сез әле бердән бер автордыр дип уйлыйм мин. Санап кына китсәк тә, менә тамашачылар аларның һәрберсен хуплап тордылар, Кайтаваз, язмышлардан юклау узмышлар, ерактагы йолдызым, бәхетлеме син, ышанасы килә, яңа ел төнендә көтелмәгән кунак бер, кайда син. Менә бу хезмәттәшлек сезнең телевидение белән ничек башланды? Сез изләп таптыгызмы? Режиссер сезне изләп таптымы? Иҗади бергәлек
контакт качан барлыкка килде? Бу хезмәттәшлек Нурания апа Җамалиның тырышлыгы аркасында барлыкка килде. Ул шул кадәр үзенчәлекле кеше, ул шул кадәр талантлы, төрле өлкәдә үзен күрсәтә алган һәм төрле өлкәдә эшли алган безнең шәхесебез, режиссерыбыз. Һәм монда инде бик күп теге кеше сүзе йөри бит инде ул, кеше сүзе әйләнә дә үзеңә килеп җитә. Ана әйттеләр инде менә Халисә Ширмән акча биреп төшертә икән үзенең фильмнарын дип. Шулай күп чыкмас иде экранга. Һич кенә дә алай түгел. Нурания апа менә бу беренче повестьның Идел журналында басылып чыккан вариантын укыганда һәм мине эзләп табып, минем телефонны эзләп табып, миңа шалтыратты. Мин әле аңламыйм да, белмим дә ул вакытларда. Синең бу повестьте менә шул сценарий кебек язылган, шундый бер тәртип белән бара. Аңардан нәрсәдер эшләп булырга тиеш дип әйтте. Әйдә сценарий язып кара әле Марада дип. Әле дә хәтерлим, ул безнең без аның белән урамда очраштык та, таныштык шул вакытта. Бу 2005 ел булды микән инде. Һәм мин әле сценарийның нәрсә икәнен дә белмим, ничек язырга кирәк икәнен дә белмим. Мен инде уйлыйм, менә китаптан шул теге диалогларны үзәсендә куясың дип. Шуң белән шул киносценарий була. Шул киносценарий. Һич кенә дә алай түгел, әлбәттә. Өйрәнеп, шул сценарийларның ничек язырга кирәклеген, нәрсә ул синопсислар, нәрсәләр икән, барсында өйрәнеп инде соңыннан. Менә бу санап киткән фильмнар арасында аларның кайсылары башта киносценарий булып туды, әллә алар барысы да инде әсәр булып туганнан соң ничектер менә киносценарийга төштеләрме? Юк, әсәр булып язылганнары да бар, соңыннан сценарийга әйләнгәннәре дә бар. Һәм киресенчә, менә Ирактагы йолдызым ул сценарий буларак язылды башта. Аннан соң мин аны повесть иттем. Язмышлардан юкла узмышым, ул инде башта повесть иде. Аннан соң сценарийга әйләнде. Атлаулыгы кайсында беренче әсәр язудан әллә киносценарий язудан бармы аның аермасы бераз? Аермасы бар, әлбәттә, сценарий язу белән повесть язуның аермасы инде бик зур. Менә мин әйтә алмыйм алай, хәтта мин алай шикләп куя алмыйм. Менә бусы авыррак, бусы җиңелрәк дип әйтә алмыйм. Чөнки сценарий язганда син инде аның кайда төшереләсен, нинди сумма акча кирәк икәнен һәм кемнәр, нинди актерлар катнаша алырлык икәнен белеп язарга тиешсең. Мәсәлән, мин анда шуларга күз тотып инде, нәкъ шулай. Мәсәлән, мин анда ниндидер эпизодта анда самолет яисә вертолет тан төшеп килгәннәрен күрсәтә алмыйм инде, һич кенә дә. Гәрчә кирәк булса да күрсәтә алмыйм. Мин аны җайлаштырырга, гадиләштерергә мәҗбүр булам. Һәм шуңа күрә менә шик куя алмыйм, кайсы авырдыр дип. Монда бер проблема бар инде. Студиялар булмау сәбәпле, кайда төшерергә, ничек төшерергә, ул бит зур проблема. Мәсәлән, квартирада, фатирда төшерергә кирәк икән, кемнең фатирында? Кем менә үзенең фатирын арендага биреп тора. Арендага биреп тора, шулай. Менә шулай һәм тәнкыйтьлеләр бит, ни өчен язучылар, ни өчен җырчылар йортында төшерәсез, ни өчен җырчылар уйный анда дип. Менә шуннан аңлашыла башлый. Кая килеп чыкканы. Менә инде бу фильмнарга инде шактый еллар күбесенә әйдәйме, һәм алар даими рәвештә безнең каналда кабатлап күрсәтелә. Әмма ләкин шуңа да карамастан ничектер менә тамашачы алардан ялыкмый. Менә аларның менә шундый һәр вакытта ихтыяҗ булуы тамашачыда нәрсә белән аңлатыла микән? Әсәрнең нәрсәсе бар менә шулай тартып тора торган? Димәк, кайтаваздыр инде, кайтаваз таба. Чөнки әйтәм бит, минем язган әйберләр, алар ниндидер бармактан суырып язылган әйберләр түгел. Тормышта мин нәрсә күрәм, шуны әдәби әсәргә кертәм. Һәм әлбәттә ул нәкъ менә тормыштагыча түгел, бәлки мин аны әзрәк үзгәртәмдер. Образлар булса, ул җыелма образлар әлбәттә. Һәм бер кызыклы ситуацияда сөйләрмен әле. Һәм менә тамашачы аны карый да, үзен таныйдыр бәлки. Үзен күрәме, үзенең тормышын күрә, үзенең тарихын күрә. Һәм шуның белән якын аның күңеле. Һәм бәлки тагын күрәсе килгән әйберне күрә торгандыр. Мәсәлән, артистлар тормышын, бик
теге бай кешеләрнең тормышын, бәлки ул менә күрәс килә торгандыр. Бездә ничек икән дип татарча сөйләшә торган байлар тормышын мәсәлән. Ләкин һәркемнең дә фатиры, тормышы сериалларда күрсәтелгәнчә түгел бит. Аңлашыла ки, гади генә яшибез, без үзебездә гади генә яшибез, ниндидер анда коттеджларда яшәмибез. Һәм шуңа күрә күрәсе килгәнне дә һәм үзе белгәнне дә таба торгандыр шул сериалларда. Кызыклы әйбер дигәнем, менә тормыштан алынган дигәнем. Мин икенче повестьны язганда, Асыл ярны язганда, үземнең төп каһарманыма исем таба алмыйча бик озак интектем. Ул вуз доценты, аның исеме яңгырарга тиеш, инде матур булырга тиеш. Теге тәгәрмәч әйләндергән кебек, мин әйләндердем анда. Мәсәлән, Марат Бариевич, Марат ничек яңгырый микән, әйме? Колакка яңгырашы. Әле ул 70-80 елларда да булырга тиеш, шундый исемнәр популяр булырга тиеш. Һәм менә шулай әйләндерә торгач, Мансур Ибраһимович дигән исем килеп чыкты. Яңгырыймы? Яңгырый. Матурмы? Матур. Тукта, мин аны кертим әле. Ул фәлсәфә кафедрасының доценты, Казан дәүләт университетының доценты инде ул вакыттагы. Шуннан әлеге кулъязманы казанлыларына күтәреп баргач, Мансур абый Вәлиев әйтте: "Син ди Мансур абый турында яздың моны", ди. Мин әле уйламыйм да, әйе, Мансур Ибраһимович анда персонаж юк, ди. Казан университеты доценты, соңыннан кафедра мөдире Мансур Ибраһимович Абдрахманов турында яздың моны. Булганан диген. Мин инде шунда менә кыйылып төштем. Җир астына кирип китәрдәй булдым. Шундый кеше булган. Мин аны белмәдем. Шураклы рәвештә менә шулай килә. Әйе, туры килгән. Менә шуңа һаман да инде мәйтәм, якыннары укыса, анда бит мәхәббәт тарихы. Хатыннары укыса. Якыннары укыса дип бик каты менә шулай кайгырып йөргән идем бер заманны. Менә без тапшыру башында тәнкыйтьче Мансур Вәлиевне искә төшердек. Аның менә сезгә атап язылган цитатында китердек. Тәнкыйть дигәннән сез бит үзегез дә ялгышмасам, тәнкыйть язмаларыгыз бар. Менә әйтергә кирәк, бүгенге көндә тәнкыйть безнең тәнкыйть мәктәбе ни хәлдә микән? Чөнки тәнкыйтьче дигәндә минем үземнең күз алдыма менә элеккеге өлкәнрәк буын тәнкыйтьчеләр килә. Тәгать Абигалиуллин, әйме, шул ук Мансур Вәлиев, Рифат Свиригин, әйме. Бүгенге тәнкыйть мәктәбе нинди ул? Менә шул күзлектән карыйк әле. Тәнкыйть ул конструктив булырга тиеш. Ягъни, әгәр син ниндидер фикерне әйтәсең икән, син аны аңлатып бирергә тиешсең. Ни өчен булай? Ни өчен булай эшләргә ярый яисә ярамый? Әгәр ярамый икән, альтернатив юлны күрсәтергә кирәк. Андый тәнкыйтьчеләр бик сирәк, әлбәттә. Менә моны мин тәнкыйтьләп аттым да, шуның белән эшем бетте дигән кебек кенә. Моңа теге пычрак аттым. Әйе, андый тәнкыйтьне мин үзем дә кабул итә алмыйм. Әгәр тәнкыйтьлисең икән, әйткәнемчә инде ул кешенең үзгәрүенә килтерергә тиеш. Үзенең әлеге тәнкыйтьләнә торган, белмим инде, күренешме, нәрсәме, ул үзгәрергә тиеш аннан соң. Аксый. Безнең татар әдәбиятында да аксый, татар культурасында, гомумән мәдәниятында аксый тәнкыйть. Һәм бүгенге көндә Казан университеты укытучысы Миләүшә Хәбетдинова тәнкыйть башында тора торган безнең күренекле шәхесләребезнең берсе. Менә ул, аның тәнкыйте. Аның белән килешергә була, килешмәскә була. Мин үзем дә кайбер фикерләре белән аның килешмим. Ләкин ачы тәнкыйть менә аңарда яңгырый. Әлбәттә инде, калган тәнкыйтьләрдә күбрәк яисә мактауга корылган ул. Ул күбрәк рецензия характерында гына. Рецензия ул тәнкыйть дигән сүз түгел. Шуңа күрә тәнкыйтькә әле үсәргә кирәк безгә. Бәлки тәнкыйтьчеләр мәктәбен булдырырга кирәктер. Менә безнең язучылар берлегендә ялгышмасам инде ул эшләп килә булай. Тәнкыйтьчеләр бүлеге, тәнкыйть бүлеге. Әлфәт абый Закирҗанов, менә ул Әлфәт абыйны аерым искә алып үтәм, чөнки безнең татфакта ул һәрбер тамашадан соң, ниндидә сәхнәдә күрсәтелгән тамашадан соң, ул һәр вакытта да торып үзенең фикерен әйтә иде. Менә һәм ул конструктив тәнкыйть бирә иде. Менә бу урыны килешмәде миңа. Менә булайрак эшләсәгез, әйбәт булыр иде дип. Менә Әлфәт абыйны мин сагынам, аның тәнкыйть
Менә Халиса ханым, бүгенге чорда, бүгенге шартларда дип әйтик, әйеме тәнкыйтьнең дәрәҗәсе ни хәлдә, ни дәрәҗәдә микән дип әйтим әле, менә тавтология булса да, чөнки элеккеге чорларда тәнкыйть, әдәби тәнкыйть дип әйтик инде, әйеме, ул язган кешенең әсәренең киләчәген дә билгеләгән бит әле. Әле ул, мәсәлән, китап булып чыкканчы газета, журнал битләрендә күренә һәм аңа инде бәя бирәләр. Ул әле китап булып чыгамы, юкмы, аның язмышы менә шушы тәнкыйди материаллардан да торгандыр. Бүген бит иреклек, ягъни без бит инде бер дәүләт нәшриятына гына карап утырмыйбыз. Шәхси нәшриятларда бар. Ягъни китап чыгарасы килгән кеше, аңа инде син тәнкыйтьлисеңме, тәнкыйтьләмисеңме, ул үзенең китабын чыгара. Бу юнәл, менә шундый күзлектән карасак, тәнкыйтькә урын калды микән дигән фикер туа. Монда цензура турында күбрәк сүз бара торгандыр инде. Цензурадан без куркабыз бит. Гәрчә, минем уйлавымча, цензура булырга тиеш. Ул без курккан цензура дип әйтмим мин. Андый 37-30 еллардагы цензура турында сүз бармый биредә. Ләкин ничек кенә булса да, мин үзем, мәсәлән, ул цензураны барыбер кайтару ягында. Чөнки артык кирәкмәгән әйберләр, артык, хәтта кайбер очракларда пычрак әйберләр дөнья күрә чыга. Менә андый вакытларда киңәшеп эшләнә торган, бер кеше тарафыннан гына юлы ябыла торган түгел, киңәшеп эшләнелә торган, коллектив тарафыннан эшләнелә торган бәяләмә бирү кирәк. Цензура характерында булса да. Тәнкыйть, менә Дания Пазахидуллина бик әйбәт тәнкыйть мәкаләләре яза. Безнең укытучыларыбыз, әдәбият кафедрасындагы укытучылар тәнкыйть мәкаләләре белән чыгалар. Шулай да менә элеккеге тәнкыйтьчеләрдә, бигрәк тә Мансур абый Вәлиев, ул бит шундый усал шундый аның җөмләләре, аның усал тәнкыйте дә булган. Менә ул җитешми шул. Бер караганда бит инде ул тәнкыйть әдәбиятны чистартучы чара дип әйтергә кирәк, әйме? Һәр хәлдә, мәсәлән, гади укучы өчен тәнкыйть материаллары дип әйтик, мәкаләләре ул кадәр игътибарга алынмый да торгандыр. Гади укучы, мәсәлән, аны тәнкыйтьләгәннәрме, тәнкыйтьләмәгәннәрме, начар итеп кимчелекләрен күрсәткәннәрме, уларны уйлап та тормаска мөмкин гади укучы бер караганда тәнкыйть материаллары. Ягъни бу күбрәк менә шушы югары әдәбият катламында булырга тиешле. Нәкъ шулай. Һәм укучыга нәрсә тәкъдим итәсең? Менә шул әйбер, ул инде сайлап алып тәкъдим ителергә тиеш. Менә совет чорында бар бит әле теге сыйфат билгесе. Йолдыз мәле индедер шундый әйме сыйфат, знак качества дип йөртик инде без әйме сыйфат билгесе. Ягъни тәнкыйтьченең менә шушы әдәби әсәргә куела торган сыйфат билгесе булырга тиештер. Гәрчә укучы белеп торырга тиештер, әйме. Менә бу югары сыйфатлы, яраклы әдәби әсәр, бу файдалы укырга дигән мәгънә калырга тиештер. Һичшиксез. Андый билге дип әйтергә буладыр бәлки, менә иң күп укылган китап. Ләкин менә уйлап куйдым әле, чынлап та алай дип әйтергә була микән? Чөнки халык берәйберне укырга мөмкин, әлеге сыйфатлы, ул икенче төрле булырга мөмкин. Шулай. Менә монда каршылык килеп чыга, шулай шул. Халык нәрсә ярата, шуны укый, шуңа тартыла. Менә уку дигәннән сезнең бер фикерегез, элек миңа китап җитми иде укырга, хәзер китап укырга вакыт җитми дигәнсез. Бүген чыннан да китап укырга вакыт җитмәсә дә, уку теләге ул кала бит инде бар. Әлбәттә. Мин укымыйм дип әйтә алмыйм, ләкин уку ул башка төрле юнәлешкә күчте, интернетка күчте күбрәк. Һәм хәзерге вакытта мин кирәкле информацияны
эш өчен кирәкле булган информацияны укыйм, күбрәк укыймдыр мөгаен. Әдәби әсәрләргә караганда күбрәк укыймдыр. Әдәби әсәрләргә чынлап та вакытым җитми менә соңгы елларда. Һәм ул тормышның тизлеге арту белән бәйледер инде бәлки. Шулай да китап укырга теләгән кеше һәр вакыт таба дип әйтте миңа. Үзебезнең бүлекнең җитәкчесе Рамил Хәмитович Мирзахитов. Ул менә безнең Татфакта иң күп китап укый торган укытучы ул Рамил Хәмитович Мирзахитов. Китап уку вакыты дигәннән без бит шигырь укырга онытып торабыз. Менә тамашачылар инде ишеткән шигырьләре дә бар. Бүгенге көндә бит инде артистлар да укый шигырьләрне һәм бик матур итеп, эчтәлекле итеп яңгыраталар. Менә шундый шигырьләрегездән берәрсен тамашачыларга үз тавышыгыз белән укып битсәгез иде. Буш кул белән килдем бу дөньяга. Буш кул белән бер көн китәрмен. Аңа кадәр әле тәкъдир язган гомер юлын көндә үтәрмен. Бер кайгысыз кемнәр яши икән. Минем дә бар хәсрәт күргәнем. Туйдым да соң бу тормыштан диеп, иртә кичен 100 кат үлгәнем. Шатлыкларсыз кемнәр яши икән. Шатланган да бар көлгәнем. Мин бәхетле, рәхмәт Аллам диеп, җиде күктә очып йөргәнем. Алтыным да, көмешем дә хәләл. Артыгы юк, барысы тап-таман. Юлларымда изге фәрештә бар, яман күздән мине саклаган. Күңелләрдә якты изем калыр, дәва булыр сагынып көткәнгә. Кемнәрнеңдер ихлас җылы сүзе дуга булып барыр үткәнгә. Буш кул белән килдем бу дөньяга. Буш кул белән бер көн китәрмен. Караңгыда балкып, яныгыздан йолдыз кебек сызылып үтәрмен. Рәхмәт. Хәлисә ханым, менә сез әле Казан дәүләт университетына укырга кергәндә, татар бүлеге дип аталадыр, сезнең факультет дип әйтик инде, әйме? Юк, яңадан. Факультет түгел бит инде, бүлек кенә. Бүлек кенә иде улай. Киттеме? Хәлисә ханым, менә сез Казан дәүләт университетына укырга кергәндә, татар бүлеге дип аталадыр, татар филологиясе, тарихы һәм көнчыгыш телләр факультеты инде соңрак ачылды 89 елда, 1900, әйме. Әйтегез әле, менә бу факультетка укырга керү һәм анда уку сезнең өчен ул шуннан да менә максатчан идеме? Яшьтән шигырьләр, хикәяләр язгашыннан инде һәркем күз алды менә шушы әдәбият татар теле буенча укып китәр дип кешене. Сезнең очракта ничек булды? Һәм бүгенге көндә җәмгыятьтә кай вакытта шундый фикерләр ишетергә туры килә? Татфак бармы соң ул дип? Менә бүгенге көндә шушы татфакның дәвамы ничек яшәп ята? Мин укырга кергәндә әле ул рус филологиясендә бер бүлек кенә иде. Аннан соң аерылып чыкты инде. Мин максатчан килмәдем, мин белмәдем дә. Мин гомумән университет турында бер нәрсә белмичә килдем. Һәм факультетларны йөреп чыктым. Биофакта да экскурсия ясагансыз инде. Экскурсия ясап, документларын тапшырып, алып кире шайтып йөреп чыктым һәм ИСТФАКка кирдем. Мин документларын тапшырдым. Миркасым ага Госманов безнең янга килде дә, менә тарихны татар телендә өйрәнәчәксез дип, безне җыеп татар балаларын алып китте. Менә шушы Татфакка килеп эләктем. Бүгенге көндә Татфак бармы дигән сорауны куялар һәм миңа да язган булды, юк бит инде ул Татфак дип. Беләсезме, моны белмәгән кешеләр сөйли. Ничек инде Татфак булмасын? Ничек булмасын? Мин аңа шаккатам. Беренчедән, менә без шул кадәр матур бинада утырабыз хәзер. Ул бинаны университет белән педагогика университеты кушылгач, бик авыр вакытлар булды бит. Биналарны бүлешү процессы булды. Менә бу бинаны безгә саклап калды Рәдиф Рифкатович Җамалетдинов. Аны күрергә кирәк, аны белергә кирәк һәм шын күңелдән менә мин үзем рәхмәтлемен шундый матур бинада укуыбыз өчен. Казан үзәгендә. Әлбәттә, әлбәттә. Һәм ул горурлык безнең. Аннан соң бу бинадагы бүлмәләр, алар техниканың соңгы сүзе белән
декалька булса да, шулай дип әйтим, җиһазландырылган. Мин ИТИС институтыннан информацион технологиялар һәм ясалма интеллект дигән дип аталган институт студентларын үзебезгә кунак калып килгән идем. Алар шок каттылар бездәге менә бу мөмкинлекләргә шок каттылар алар. Һәм тагын әйтәсем килә, безнең 6 кафедра эшләп килә бүгенге көндә югары мәктәптә. Габдулла Тукай исемендәге Милли мәдәният һәм мәгариф югары мәктәбе дип атала. Без аны барыбер татфак дип атыйбыз инде. Һәм һәрбер кафедрада безнең өлкән буын вәкилләре дә әлегә бар. Һәм шулай безнең урта буынны бездә бар. Яшьләребез дә аз булса да бар. Тагын менә элеккеге татфак укытучылары белән хәзерге буынны бәйләп тора торган күперләр әле өзелмәгән. Шылбыр бар. Шылбыр бар, әйе. Һәм менә без өлкән буынны күтәрдек. Без күтәрдек өлкән буынны. Безне дә кашанда булса бәлки күтәрерләр, ләкин безнең заман бәлки әле килеп җитмәгәндер. Менә татар теле белеме кафедрасын гына алып карасак та, үзем эшли торган кафедраны, монда әйдәп бара торган укытучылар эшли. Безнең җитәкчебез кафедра мөдире Галиуллина Гөлшат Раисовна лексикология өлкәсендә зур белгеч. Аномастика юнәлеше Гомәр абый Саттаровның укучылары бездә. Бүген инде яңа буын галимнәр килде, шулай бит. Әлбәттә. Фән докторлары үсеп чыкты. Менә безнең буыннан, без укырга кергән чордагы буыннан яңа буын галимнәр. Нәкъ шулай, әйе. Бәлки без танылмаганбыздыр ул кадәр дәрәҗәдә. Моның өчен күпмедер вакыт үтәргә кирәктер бәлки. Чөнки менә без әлеге галимнәрне күтәрдек, үзебезнең җитәкчеләрне, устазларны, ә безне күтәрүче буын әле формалашмаган. Үтәр вакыт безне дә качандыр белерләр. Менә хәзерге уку укыту ул элеккеге кебек түгел. Элеккеге татфакны сагынучылар, алар яшьлекләрен сагыналар. Әлбәттә. Һәм без берничектә ул 80-90 елларга да кайта алмыйбыз. Һәм чагыштыру урынсыз инде бу вакытта. Төрле заман, төрле буын, төрле чорлар. Һәм бүгенге көн тормышына ияреп бара алырлык укытучыларыбыз бар безнең. Бүгенге көн темпына, тизлегенә ияреп бара торган укытучылар. Без бик зур эшләр башкарабыз. Һәм монда минем әле тагын әйтәсем килә, менә телләрне саклау комитеты бар бит, безнең туган телләрне саклау һәм үстерү комитеты. Менә ул безгә ярдәм итә. Бик күп ярдәмен сизеп туеп яшибез. Амин, шулай булсын. Киләчәктә дә үзебезнең галимнәребез, үзебезнең студентларыбыз белән горурланып яшәргә язсын. Сезгә инде иң чиратта иҗат уңышлары һәм сезгә акыллы, тәртипле студентлар очрасын, шундый студентларын тәрбияләп чыгарыгыз дигән теләктә калабыз. Рәхмәт сезгә, уңышлар. Рәхмәт. Үзегезгә дә бик зур рәхмәт, тамашачыларга да зур рәхмәтләрем.